Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба койбир темалар турында. Җәмәгать транспорты пассажирлары 27 маршрутны бик узак көтәргә туры килә дип зарлана. Моның сәбәбе нидә? Югалган очракта тиз табу өчен Татарстанда хайваннарны чиплау бара. Әлеге процесс ничек уза? Тукталышта туңалар. Җәмәгать транспорты пассажирлары безнең кайнар элемтәгә шундый шикаят белән мөрәҗәгать иттеләр. Аларның сүзләренә караганда, аларга 27 маршрутны бик узак көтәргә туры килә. Кай вакыт 40 минут тукталышта басып торырга туры килә. Бу чалуларда канәгатьсезлек уята. Пассажирлар белән безнең төшерү төркеме дә аралашты. Иртәрәк чыгып көтәргә туры килә ди Гүзәл Зарипова. Әгәр иремнең мөмкинлеге бар икән, ул эшкә илтә, ләкин һәр вакытта да алай булмый ди ул. Шуңа күрә автобус яки трамвай белән барырга туры килә. Озак көткәндә чолылы такси чакырта, югыйсә соңга калырга мөмкин. Если добираться, только на трамвае, или идти надо на Московский, или на Мира добираться, если спешишь, или на такси. Так, ладно, еще вот крытые эти автобусы, остановки есть, можно постоять, подождать. Но погода портится. Уже получается, уже очень... в основном уже получается час, чтобы не стоять, на такси уехать надо. Бу өстәмә чыгымнар ди ханым, пик сәгатьләрдә автобуска эләге булмый. Кайбер пассажирлар сүзләренчә, алар тукталышта 45 минутка кадәр тора. Это ужасный маршрут, ужасный. В выходные его не дождешься, в такие дни его просто-напросто не влезешь, а в час пик это тем более. А как долго ждать приходится? Ну, выходной, вот я в прошлый раз 40 минут его прождала. В такие дни минут 20, и то он битком, он иногда мимо пролетает. В ту сторону вообще ничем не уедешь. Если бы трамвай был бы, хоть можно было на трамвае, вообще ничем. Ладно, вот удостоверение есть, но ведь тоже автобусы не ходят, ничем. Вот так и живем. Хәрәкәт интервалы чыннан да артты ди автобус йөртүче Илмир Гәрәев. Аның сүзләренчә, автобуслар саны кимегән. Элек алар 25 тирәсе булса, хәзер 20-гә якын. Интервал движения. То, что некоторые машины, я как говорю, ломаются, и мы, как бы, пока он заедет в сервис, пока он оттуда выйдет, между этим может еще другая машина сломаться, и вот и интервал образуется так. Некоторые отдыхают, допустим, все же по графику мы как бы работаем. Увеличился, потому что машин нету, машин мало, поэтому интервал увеличивается. Когда машины с утра много, интервал меньше, днем интервал больше. Иң зур пассажирлар агымы иртәнге сәгать 6-дан 8-гә кадәр һәм кичке якта 16-дан 18 сәгатькә кадәр. Шуңа күрә мондый вакытларда 27 маршрутка көндезгегә караганда күбрәк автобуслар чыга дип билгеләп үтә машина йөртүчеләр. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Мыек, тәпи, койрык һәм чип. 2025 елның 1 гыйнварыннан этләрне ирекле теркәү мәҗбүри булырга мөмкин. Мәчеләрне һәм башка йорт хайваннарын идентификацияләү хуҗаларының теләге буенча башкарыла. Тиешле закон проектын Татарстан Республикасы Юстиция министрлыгының эксперт советында хупладылар. Яраткан хайваннарны чиплаштыру ничек уза? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Процедура берничә минут вакытны ала. Белка үзен бөтенләй тыныч тота, шулай да этне тотып торырга киңәш ителә. Бу аның качарга теләге тумасын өчен эшләнә. Той пудельга электрон чип керткәннәр, ул шул кадәр кечкенә, шуңа күрә хайван аны хәтта сизмәячәк тә дип ышандыра ветеринария табиба. Чип у нас находится в шприце, соответственно, он находится внутри иглы. Чип он совершенно небольшой, маленький. Вводится животному в район холки между лопатками подкожно. Дискомфорта он никакого не создает, соответственно. Укол безболезненный, сродни прививке. Идентификацияны руны кушаматлы 2 яшьлек Миттель Шнаудзер да узды. Аның хуҗапикәсе Ева Пожидаева шушы токымны үрчетә. Аның 6 эте бар, 5 Миттель Шнаудзер һәм 1 пудель. Әгәр алар югалтсалар, аларны табу күпкә җиңелрәк булачак ди ханым. Өстәвенә аның хайваннары еш кына халыкара күргәзмәләргә йөри. Мы посещаем выставки, я заводчик. На выставке, особенно на международные какие-то крупные выставки, чипирование также является обязательным условием для того, чтобы можно было проидентифицировать собаку, которая принимает участие. Та ли это собака, не замена ли это, не подлог. После инъекции чипа проверяем при помощи считывателя. Хәзер рунаның да үз идентификацион номеры бар. Хайваннар турындагы мәгълүмат бердән бөтен Россия базасында саклана. Атап әйткәндә, хайванның кушаматы, хуҗасының мәгълүматлары, яшәү адресы һәм телефон номеры. Аның буенча эт хуҗасы белән элемтәгә керергә мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Шолының ашыгыш медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсе БРИКС саммиты кысаларында оештырылган Татарстанда эшләнгән күргәзмәдә катнашты. Кунакларга патентлаштырылган NBC технологиясын тәкъдим итте. Әлеге технология белән Яңа үсеш банкы президенты, Бразилиянең элеккеге президенты Дилма Русеф кызыксынды. Шәһәр сәламәтлек саклау идарәсе хәбәр итүенчә, компьютер томографиясе нәтиҗәләре буенча БСМПда 3D принтерда авыруның зарарланган аортасының 3D модели ясала. Ул булачак протезның макеты һәм стенд-графт өчен шаблон булып та файдаланыла. Бу технологияны бүгенге көндә Европа хирурглары актив куллана. Талантлы яшьләр, алар Яршалы дәүләт педагогика университеты һәм индустриаль педагогик көллият студентлары. Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар драма театрында беренче курс студенты дебюты фестивале узды. Катнашучылар үзләренең иҗади номерларын күрсәттеләр. Быел Яршалы дәүләт педагогика университетына 1251 студент керде. Аларның 90% конкурста катнашты. Безнең төшер төркеме шулай ук кызлар һәм егетләр өчен җан атты һәм аларның чыгышларын карады. Нибары 2 ай эчендә Яршалы педагогика дәүләт университеты студентлары үзләренең иҗади номерларын әзерләгән, аларны ятлаган тәнәфес вакытында һәм укудан соң репетицияләр ясаган. Булар барысы да беренче курс студенты дебюты фестивалендә чыгыш ясар өчен. Все практически группы выходят, и максимальный охват до 90% студентов участвует в этих мероприятиях. Это для нас очень важно, потому что уже сегодня вырабатываются у них определенные компетенции по коммуникации. И ребята очень ждут этого праздника. Барысы да иҗади номерларны күрсәтү өчен быел беренче курс студенты дебюты бию эгидасы астында узды. Башкару жанрлары заманчадан алып халык жанрларына кадәр балалар бөтенесенең костюмнарын, прическаларын, макияжларын уйлаган. Без бүген татар бию биебез. Бу биюне без үзебез сайладык һәм безгә җитәкчебез булышты, куратор. Татар биюен авыр булмады өйрәнү, чөнки татарны без бәләкәй чактан ук биебез. Киемнәрдәген безгә уку йорты бирде. Без сайладык робот биюен, чөнки робот биюе ул безнең киләчәк профессиябызны күрсәтә укытучы. Чөнки укытучылар алар робот сыман бер туктаусыз эшлиләр, булачакларга белем бирәләр. Шолы дәүләт педагогика университеты студентлары әйтүенчә, фестиваль аларны бик нык берләштергән. Бүген менә безнең шундый бер зур фестиваль беренче курсларга багышланган инде. Менә минемчә, менә шундый зур матур бинада үткәч, менә шундый бәйрәм. Ул менә беренче курсларга дәвам иткәндә дә ни булачак? Ярдәме. Беренче курс студенты дебюты берничә этапта уза. Беренчесе университетныкы. Нәкъ менә анда Шолы дәүләт педагогика университеты шәһәр, бәлки республика дәрәҗәсендә тәкъдим итәчәк иң яхшы коллективларны сайлап алалар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнуддинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Качественное лечение аденомы, простатита и эректильной дисфункции. Прием ведет уролог-андролог высшей категории, кандидат медицинских наук Абдурахманов Абдуселим Курбанович. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10.